11 февральда Зейге эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, сәнәгать һәм сәүдә министры Альберт Кәримов килде. Эшлекле визит кысаларында ул ГРЭС территориясендә төзеләчәк яңа энергоблок урынын карады. Яңа энергоблок төзелү узган ел хәл ителде. Иң беренчесе Зей шәһәре шушы станцияны төзегәннән соң үзенең энергетиклар шәһәре дигән статусын саклап кала. Без шуңа менә үзебезнең президентыбызга, Татэнергоның җитәкчеләренә, министрыбызга бик зур рәхмәтле. Алышыннан да инде менә Альберт Анварович әйткәндәй, аның инде яңа блок бик технологичный була. Анда инде 100 генә кеше эшли торган була. Шуңа да карамастан иске станция сакланып калу бәрабәренә безнең эш урыннары сакланып калачак. И чыннан да инде яңадан менә шуны төзү өлешендә генә дә без суммасын әйтмим инде байтак кына НДФЛ алырга тиеш. Үзебезгә налоговый поступление. Шуңа күрә киләчәгебез шушы энергетик белән бәйләнеп калачак. Безгә ышаныч киләчәккә. Әлеге проектка бәйле рәвештә электр станциясе сакланып калыначак, яңа эш урыннары булачак. Тулаем алганда киләчәк буын Зей энергетиклары өчен эшләү һәм энергия җитештерү буенча шартлар тудырылачак. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.